Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram jama'at, Yusuf Hazret gel ahiret turuna сөйлейбез, gel үлем турында, жаһаннам турына сөйлейбез дип инде. Әзрәк разнообразие кертергә һәм инде башка бер темага дәрес үткәрергә сорады. Һәм шуңа күрә бүген аның урынына инде мин икенче дәрес, икенче тема белән керермен, кирдем инде һәм икенче темага сөйләрмен. Һәм шуңа күрә бүген безнең инде темабыз алдагы дәресләргә бәйле түгел. Әмма ләкин минем уйлавымча, һәм инде иншалла сез үзегез дә күрерсез, бик тә актуаль булып тора. Һәм әйтергә кирәк, сүземне башлыйм инде әйме. Элек җаһилият вакытында ансарларда шундый бер гадәт бар иде. Һәм ул инде Мәккә мөшрикләрендә дә булган, һәм инде башка ниләрдә дә. Әмма ләкин ансарлар элек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәгъвәте килгәнчегә хәтлек Мәккәгә, Кәгъбәтуллаһга йөри торган булганнар. Килеп, таваф кылып, хаҗын манда мәсәлән, гомрәсен үти торган булганнар. Һәм шул нидән соң, гомрәдән соң кире өйләренә кайткач, өйләренә турыдан-туры кирми торган булганнар. То есть, мәсәлән, өй, аның бит бар ишеге, аның нәрсәсе әйме, өйләренә арттан әйләнеп кирип, читтән кире торган булганнар. Һәм менә шушындый гыйбадәт белән алар инде уйлаганнар, то что без дөрес эшлибез. Алар уйлаганнар, без бу эшебез белән инде бер гыйбадәт кылабыз, Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз, әҗр савап җыябыз дип уйлаганнар. Һәм шуның белән алар гыйбадәт кылганнар. Һәм бу эш булгач, һәм теге киң таралгач, Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям Коръәндә Бакара сүрәсендә танылган аятларын иңдерә. Һәм сез дә ул аятларны ишеткәнегез бардыр. Аллаһ Тәгалә әйтә, Бакара сүрәсенең 189-нчы аяты: "Яс'алунaka 'анил ахилла". Алар синнән айлар турында сорыйлар. Менә ел дәвамында килә торган айлар: Рамазан айы, Зулхиджа айлары, Мухаррам, Сафар айлары. Менә шул хакта сорыйлар ди. Кул хия мавақитул линнаси вал хаҗ. Әйт аларга ди, ул айлар кешегә вакыт билгеләр өчен һәм хаҗның кайчан булачаклыгын төгәлләр өчен бирелде дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Валайсал бирру би ан та'тул буюта мин зухуриха, валакиннал бирра ман иттаqa. Һәм ди, йортларыгызга әйләнеп арттан кирүегез изгелек түгел ди. Әмма ләкин шын изгелек ул кем тәкъва булса, шул изгелек кылыр ди. Кем тәкъвалыгын сакласа ди. Ва тул буюта мин абвабиха. Һәм шуңа күрә йортларга ишекләрдән кирегез. Ваттакуллаха ла'аллакум туфлихун. Һәм Аллаһтан куркыгыз, Аллаһка тәкъвалы булыгыз, һәм бәлки уңышка ирешерсез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә менә мөхтәрәм җәмәгать, йортларга ишекләрдән кирегез дигән сүзләр, алар чынлыкта бик тирән мәгънәле сүзләр. Һәм гомумән ул Коръәннең бер ни булып тора, әйме үзенчәлеге булып тора, Коръәннең мөгъҗиза булуына бер дәлил булып тора. Коръәндә хәтта кичкенә генә бер җөмлә, кичкенә генә 2-3 сүз, алар үз иченә тормышыбызга кагыла торган бик күп күренешләрне алалар. Һәм шуңа күрә менә шушы йортларыгызга изгелек дип уйлап арттан кирмәгез ди. Шын изгелек ул кем тәкъвалы булыр ди, шул изгелек кылыр ди, һәм йортларга ишекләрдән кирегез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, моның мисаллары һәм бу кагыйдә турында сөйли башласак, моның мисаллары чынлыкта бик күп, әйме, чынлыкта моны бик күп ниләргә төрләндергә, бүлеп сөйләшергә була, әйме. Һәм шул мисалларның берсе, мәгънәләренең берсе, бу аятларның мәгънәләренең берсе. Беренчедән, Аллаһ Тәгалә бу аяты белән элек җаһилияттә булган изгелек дип уйланылып эшләнгән гамәлләрне дөрес түгел дип атавы. Һәм менә ул мөхтәрәм җәмәгать, ул безнең халыкта да бар, ул әйме ул күп халыкларда бар. Кай вакыт без яхшылык эшлибез, дөрес эшлибез, Аллаһка якынаябыз дип
төрле ырымнарга таянып, төрле теге суевериялар нәрсәләргә эшләп, без кай вакыт хата кылабыз. Бик зур хата кылабыз, чынлыкта әгәр дә уйлап карасак. Әйме? Һәм менә кайсы бер кешеләр изгелек эшлим дип, кайсы бер кешеләр үземә файда китерим дип, кайсы бер кешеләр үземнән нинди дә булса бәла казаны читләштерим, ераклатыйм һәм үземә зыян килмәсен дип уйлап, без кай вакытта Аллаһ Тәгаләнең хәтта тыйган эшләренә дә төшәргә мөмкинбез. Һәм инде халык арасында таралган ырымнарга тукталсаң, аның инде бетәсе дә юк, әйме? Һәрбер авылда диярлек, һәрбер районда диярлек үзләренә хас булган бер ниндидер бер ырымнар нәрсәләр була, гомум халыкка хас булган ниндидер ырымнар нәрсәләр була, әйме? Янәсе сызгырма акчаң булмас, акча биргәндә янәсе теге идәнгә куеп бирәләр, кайсы берләр турыдан-туры кулыңа бирмиләр. Мәсәлән, беренче саттың икән, беренче аласың икән, җиргә куеп бирә, обязательно турыдан-туры кулга бирергә ярамый. Тупса аша исәнләшергә ярамый, һәм башкасы, һәм башкасы. Менә моның ише әйберләр белән без үзебезне саклыйбыз дип уйлыйбыз, без үзебезгә изгелек кылабыз дип уйлыйбыз, без үзебезгә яхшылык эшлибез дип уйлыйбыз. Аллаһ Тәгалә безне яратыр дип өметләнәбез, әмма ләкин чынлыкта без нәрсә эшлибез? Зур хата кылабыз. Һәм ансарларның хаталарын Аллаһ Тәгалә ничек үзгәртте? Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Йортларыгызга әйләнеп, мисалны китерә бит инде. Алар шулай эшли торган булганнар. Әйләнеп ди, арттан кирмәгез дип әйтә. Турыдан-туры нормаль итеп кирегез дип әйтә. Ишекләрдән кирегез ди, шул булыр изгелек дип әйтә. Һәм шуңа күрә галимнәр менә бу аяттан беренче нәтиҗә чыгаралар. Ул нәтиҗә Аллаһы Тәгаләгә китерүче юл, ул аңа гыйбадат кылу юлы дип әйтәләр. Аллаһ Тәгаләгә китерүче юл, ул Аллаһка гыйбадат юлы. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылмыйча, Аллаһ Тәгаләне танымыйча, аңа килеп булмас. Һәм шуңа күрә менә бу дөнья һәм ахирәттә бәхет сәгадәтләрнең ачкычы, әйме, һәм инде теге Коръәндәге мисал китерү белән теге әйтсәк, әйме, Аллаһ Тәгалә шушы йортка кертә торган ишек, ул нәкъ менә шушы Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылу, Аллаһ Тәгаләне тану, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылу, һәм шул рәвешле инде иншаллаһ шул рәвешле кеше бу дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булыр. Һәм шуңа күрә кайсы бер галимнәр әйтәләр иде, Аллаһ Тәгаләгә ирешү һәм аның ризалыгына ия булу ди, ул ди бары тик Аллаһ Тәгалә күрсәткән юл белән генә башкарып була ди. Аллаһ Тәгаләнең китабы һәм аның пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям ирештергән хикмәтләре һәм инде пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям безгә дә күрсәткән юлы сүзләре һәммәсе булар Аллаһ Тәгаләнең инде Аллаһ Тәгаләгә китерә торган юл дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, иң элек беренче нәтиҗәсе Аллаһ Тәгаләгә ирештерә торган юл, ул аңа гыйбадат кылу юлы, һәм гыйбадат кылу рәвешен без Аллаһ Тәгалә күрсәткән юл белән кылырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә өйрәткән һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә аңлаткан юл белән кылырга тиешбез дип әйтелә. Икенчесе, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, бу кагыйдә, әйме, йортларга ишекләрдән кирегез дигән кагыйдә, ул чынлыкта буквально әйтик инде, әйме, турыдан-турыда һәм өстәмә мәгънәгә дә ия булган әйберләр. Һәм турыдан-туры инде чынлап та нидә булса эшеңне эшләсәң, иң туры, иң гади яктан башла, һәм инде рус әйтмешли, переносный смыслында да, инде өстәмә мәгънәсендә дә шушы кагыйдәне кулланырга тиешбез. Һәм шуңа күрә галимнәребез дә әйтәләр, әгәр дә нинди дә булса эшкә керешсәң ди, ул эшең уңышлы булсын өчен, син ул эшнең уңышына китерә торган бүтән сәбәпләрен үтәргә тиешсең. Кай вакыт без үзебезгә ниндидер максатлар куябыз. Кай вакыт без үзебезгә ниндидер ниләр куябыз. Әйме, теге уфуктагы бер ниләр куябыз. Менә шунда барып җитермен, шуны эшләрмен дип уйлыйбыз. Әмма ләкин шул юлга ирештерү
сәбәпләренә без зур әһәмият бирмибез. Һәм шуңа күрә менә мин аны еш кабатлаган бар инде ул мисалны әйме менә безнең халыкта теге бар иде бит шундый әкият тә балаларга сөйлиләр әйме теге булган икән бер шундый бер атаклы бер ялкау. Аның ялкаулыгы шундый көчле булган ки, ул хәтта агач астында ятканда да теге авызын ачып, алма пешеп, авызыма турыдан-туры төшсә иде, теге сразу чәйнәргә дип шулай ятып теләгән булган икән. Әмма ләкин алма ашыйсың килсә, беренчедән агачын табырга кирәк, алма үскән агачны, икенчедән көч түгәргә кирәк. Нинди дә булса, сәбәбен үтәргә кирәк, йолкып алырга кирәк, үзеп алырга кирәк, һәм инде аннан соң гына ашыйсың. Һәм шуңа күрә бу дөнья эше булсынмы, яки ахиреткә кагылышлы нинди дә булса изгелек эше булсынмы, ул эшең тормышка ашсын дисәң, аның бүтән сәбәпләрен үтәргә тиешсең. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә нинди генә эш булмасын, дөньяви эшме, теге дини эш булмасынмы, әйме, иң элек сәбәпләрен үтәргә тиешбез. Һәм тәвәккәллек дигән сүз, һәм тәвәккәллек турында Юсуф хәзрәтнең дәресләре дә бар, вәгазы да бар. Тыңларсыз, бик чынлыкта бик файдалы хутбә бар иде аның турында, тәвәккәллек турында. Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәллим дигән кеше, ул башта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кушканча бүтән сәбәпләрен үтәргә тиеш. Бүтән сәбәпләрен кылырга тиеш. Һәм шуңа күрә хадистә дә килә, бер сахаба Пәйгамбәрбездән саллаллаһу алейхи ва саллям сорый икән: "И Аллаһ илчесе, башта нәрсә эшлим микән? Башта дөямне бәйләп куйыммы яки Аллаһка тәвәккәллимме?" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Башта дөяңне бәйләп куй, аннан соң Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллә дип әйтә. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез бу сүзе белән безгә нәрсә ди? Башта кулыңнан килгән, эшләргә мөмкин булган, хәлал һәм дөрес булган бүтән сәбәпләрен үтә, аннан соң гына Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллә, Аллаһ Тәгаләдән эшеңнең уңышлы шишелүен көт, аңа өметлән дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә менә нинди дә булса 3 этажлы, 5 этажлы бер йорт булса, ул йортка бит инде подъезддан, башта баскычлардан менеп подъездга кирип, лифтка кирип басып, өскә күтәрелүче кеше, ул дөрес эшли. Әмма ләкин икенче кеше, әгәр дә аңа 5нче этажга җитәргә кирәк икән, ул теге бауларын бәйләп, үрмәләп, анда мәсәлән теге пожарный лестница дип әйтәбез бит инде, бик җайсыз булган әйберләр белән менә икән, без ул кешегә әйтәбез: "Син нәрсәгә үзеңне шул хәтле тилмертәсең? Нигә син дөрес эшләмисең? Нигә син үзеңә гади һәм җиңел булган юл белән бармыйсың?" дип, без аңа инде шушындый үзебезнең ризасызлыгыбызны белдерәбез. Һәм шуңа күрә нинди генә эш булмасын, башта эшең тормышка ашарлык бүтән сәбәпләрен кыл, бүтән шартларын үтә, һәм инде аннан соң ирешерсең үзеңнең шушы морадыңа, шушы максатыңа. Һәм гомумән әйткәндә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең динебез безне һәр вакыт акылга сыя торган һәм гади һәм кыска юлны күрсәтә һәм аңлата. Нинди генә эш булмасын, ниндидер катлаулыклар тудырып, нинди дә булса теге озын теге обходной юллар бирү, ул динебездә алла каралмаган. Динебезнең түгел инде максатларының берсе кешегә җиңеллек китерү, кешегә авырайтмау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтә? "Яссиру ва ла туассиру" дип әйтә. Кешеләргә җиңел әйтегез ди. Авырлык аларга авырайтмагыз дип әйтә. Җиңеллек күрсәтегез дип әйтә. Ләкин ул җиңеллекнең дә аның кысалары бар. Ул җиңеллекнең кысалары шәригатьтән чыгарга тиеш түгел. Шулай бит. Чөнки кешегә җиңеллек күрсәтәм дип, әллә нәрсәләргә килеп җитәргә мөмкин. Шәригать кысаларында, динебез кысаларында кешеләргә мөмкинчелек булганча җиңел әйтергә кирәк. Алга таба һәм гомумән әйткәндә, шәригатыбызда җиңеллек дигән мәгънә ул бик күп әйберләргә чалына.
Кеше мәсәлән, сау сәламәт булганда намазын басып укый, тәһарәтен ала. Шулай бит. Әгәр дә су югалса, су бетсә, Аллаһ Тәгалә җир белән чистарынырга рөхсәт итте. Шулай бит. Тәяммум дип әйтәбез без инде. Су таба алмаса, яки су бик каты әз булса, суга кытлык булса, яки су бик каты кыйммәт торып, кешенең сатып алырга да акчасы булмаса, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә тәяммум алып инде җир белән чистарын тәяммум алырга рөхсәт итте. Кеше ширле икән, мәсәлән, кеше ширләсә, аңа басып намаз укый алмый икән, мәсәлән, аңа ул утырып намаз укый ала. Җәй көне ураза тота алмый икән шул шире сәбәпле, аңа инде ифтар кылырга рөхсәт ителгән. Һәм башка төрле шундый җиңеллекләр. Һәм шуңа күрә гомумән динебез ул кешеләргә авырайтыр өчен, кешеләргә тегени китерер өчен, бер бәла китерер өчен түгел, кешеләргә бәхет китерер өчен. Бу дөньяда да бәхетле булсыннар, ахирәттә дә бәхет булсыннар дип килде. Һәм динидә булса, теге нечкәлекләре дә кешегә нәкъ менә җиңеллек китерер өчен. Алга таба, мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук галимнәребез бу кагыйдәдән йортларга ишекләрдән кирегез дигән аяттан шушындый бер ни чыгаралар, нәтиҗә чыгаралар. Аллаһ Тәгалә бу аяты белән безгә төрле алдау белән, төрле ялганнар белән, төрле хәйләләр белән юлны кыскартырга тыйды. Бу инде образда әйтәбез, юлны кыскартырга тыйды. Чөнки кай вакыт кеше хәйлә корып, кемнеңдер хакына кирергә мөмкин. Кемнеңдер мал-мөлкәтенә кирергә мөмкин. Кемнеңдер инде вижданына, намусына тапшырырга мөмкин. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә дини кагыйдә куя? Эшеңне башыннан алып ахырдан эшлә, кечесеннән алып зурысына күч, йортларга ишекләрдән кир. Башыннан башла. Шуңа күрә менә теге мисал итеп нәрсә китерергә була. Әгәр дә мисал өчен берәр нинди дә булса бер соревнование, бер узышу бар икән, мәсәлән. Чаңгы чабышучылар дип әйтик инде. Аларга куелган шарт 5 километр йөгерәсез, мәсәлән. Һәм шулар арасында, әгәр дә берәрсе теге бик тә хәйләкәр булганысы 2 километр үтеп, юлны кыскартып кисеп чыкса, һәм аннан соң ахырда мин җиңдем, мин фәлән, мин төгән дип әйтеп, инде призерлар янына басса, бу бик зур гаделсезлек булыр иде. Шулай бит. Ул гади мисал тормышыбызның. Ул теге бәлки кемгә дә зыян китерми торгандыр. Әмма ләкин моның ише хәйләләр ул тормышыбызда бик еш чалына, һәм кызганыч, ул кайсы вакытта хәтта кешегә бик зур матди зыян яки нинди дә булса бер теге рухи зыян, теге җанына бер теге авыру китерергә мөмкин, авырлык китерергә мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә бу аят белән безгә нәрсәне күрсәтә? Менә шушы кешегә зыян сала торган, кешегә теге бәла каза китерә торган, авырлык китерә торган, алдауга нигезләнгән хәйләләр динебездә алар тыелган. Аңладыгызмы? Шуңа күрә үз эченә кеше хакына керә торган, алдауга, ялганга, зулымлыкка нигезләнгән хәйләләр алар катгый тыела. Инде әгәр дә ул хәйлә, әгәр дә ялганга нигезләнмәсә, зулымлыкка нигезләнмәсә, кеше хакына керү булмаса, ул вакытта аны кеше кулланырга мөмкин. Һәм шулай ук менә әти-әниләр кай вакыт кире булган балалары белән хәйлә корып, мәсәлән, итәләр. Менә теге ашамыйм дип киреләнеп утырса, мәсәлән, эшләмим, бармыйм дип киреләнеп утырса, мәсәлән, шул вакытта әгәр дә әти-әни буларга инде кечкенә бер уен шикелле рәвешендәме, яки инде булса теге нитепме, хәйлә корып шул эшне эшләтсә, һәм ул сүзләрендә, әти-әнинең шул сүзләрендә әгәр дә ялган булмаса, ул инде моның бер зыяны да юк. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, зулымлык, алдау, ялган һәм бигрәк тә кеше хакына кору, ул динебездә катгый тыелган, һәм инде аның ише хәйләләрне Аллаһ Тәгалә шушы аят белән кисеп атты. Шуңа күрә, әгәр дә кешегә нәрсәдер әйтәсең килә икән, әгәр дә кешең белән нинди дә булса матди теге спор, бәхәсләр бар икән, яки бүлешә алмыйсыз икән, ул вакытта аны шәригатебез, динебез күрсәткән юл белән чишергә кирәк. Күрсәткән юл белән чишергә кирәк, һәм инде шушы эшне ахырына хәтлек башкарып чыгарга кирәк. Инде нәтиҗәсе булса була,
Әйме? Әгәр дә булмаса, теге үз хакыңны кире кайтара алмасаң, дөрес, гадел юл белән алдаусыз үз хакыңны кире кайтара алмасаң, ул вакытта инде кыямәт көнне Аллаһ Тәгалә үзе кайтара. Үзе кайтара. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә булай дип әйтә: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما ليؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Бер кашанда дип әйтә, Аллаһ Тәгалә залимнәрнең бу дөньяда нәрсә эшләгәнлекләрен белми дип уйламагыз дип әйтә. Белми дип нитмәгез дип әйтә. Аллаһ Тәгалә аларны бары тик аларның күз карашлары куркудан капланырлык көн җиткәнгә аларны калдыра дип әйтә ахырга хәтлек. То есть отсрачивает их время до самого судного дня. Һәм шуңа күрә бу дөньяда кызганыч, гаделсезлек тә булырга мөмкин, зулымлык та булырга мөмкин. Һәм менә шушы гаделсезлекне күргәч, Аллаһ Тәгалә безне онытты, Аллаһ Тәгалә безне калдырды, Аллаһ Тәгалә инде күрмәде дип һич тә уйлау ярамый. Чөнки ул хәтта күфрлек сүзләре дә булырга мөмкин. Һәм шуңа күрә без моннан сакланырга тиешбез. Һәм бу тормышта әгәр дә үз хакыбызны кайтара алмасак та, үзебез, Алла сакласын инде, барыбызны Аллаһ сакласын, гаделсезлеккә дучар булсак, әйме, бу безне шулай ук безнең теге ничек әйтик инде оппонентыбыз, әйме, икенче якта булган кеше ысулларына, методларына, эшләү юлына безне төшерергә тиеш түгел. Бөтен дөнья алдалый, инде миңа хәзер дә шуңа күрә алдаларга була дип әйтү ярамый, андый аклану дөрес түгел. Бөтен дөнья урлый, бөтен дөнья әйтә, бөтенесе сөйли, әйбәт-гайбәт һәм башкасы, бу безне гөнаһ эшләүгә, төшерергә тиеш түгел. Һәрбер эштә Аллаһ Тәгалә күрсәткән, динебез, шәригатыбыз кысаларына сыйган юл белән атларга тиешбез. Аллаһ Тәгалә әйткәнчә, йортларга, ишекләрдән керергә тиеш түгелбез. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, бу кагыйдәнең мисаллары, нәтиҗәләре шулай ук галимнәребез бу Коръән кагыйдәсен, бу аятны өйрәнгәннән соң, шулай ук мондый бер нәтиҗә чыгардылар. Менә бу аят дип әйтә, безгә дини эшләр булсынмы, дөньяви эшләр булсынмы, кешеләрнең йөрәкләренә китерә торган һәм кешеләрнең күңелләрен ача торган дөрес ачкыч кулланырга чакыра дип әйтәләр. То есть, без төрле кешеләр, һәммәбез дә. Шулай бит, без җир өстендә бүгенге көндә 7 миллиардтан артканбыз, әйме, җир өстендә, әйме. Без шундый күп, әйме. Безнең һәрберебезнең үз фикерләребез, үз эчке дөньябыз, безнең һәрберебезнең үзебезнең теге русча әйтмешли нидер бер бизикларыбыз бар, әйме. Һәм шуңа күрә кеше белән мөгамәлә кылганда бөтенесе белән дә бер төсле сөйләшү, бер төсле аңлашу, бер төсле итеп алар белән фикерләү, аларны белән теге сүз алышу, алай ярамый. Алай дөрес түгел. Чөнки әгәр дә син кешегә якын буласың килсә, кешегә ниндидер бер фикереңне җиткерәсең килсә, ул дини мәсьәлә булсымы мәсәлән, әйме, кешегә намазның фарызлыгын җиткерү өчен, аңлату өчен, аңа дөрес юлын, дөрес сүзләрен табып сөйләргә кирәк. Шулай ук дөньяви мәсьәлә, әйме, кешегә әгәр дә үзеңнең товарыңны, мәсәлән, мисал өчен сатыр өчен, кешегә үзеңнең фикереңне җиткерер өчен, яки хәтта өйләнгәндә яки кияүгә чыкканда кемгәдер теге кемнедер үзеңнеке итер өчен син дөрес юл сайлап алырга тиешсең. Һәм пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә бу эштә бик зур нәрсә булды? Бик зур үрнәк булды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнем, гомумән кешеләр белән сөйләшкәндә, кешеләр белән эш иткәндә, ул кай вакыт бер төсле булды. Икенче вакытларда ул икенче төрлерәк булды. Мисал китерәм, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кайсы бер вакытларда сахабалардан ярамый торган, акылга сыймый торган бер сүзләр ишетсә, аның реакциясе бер төсле булды. Мисал китерәм, бер вакытны Пәйгамбәрбез янына бер яшь егет килә. Һәм әйтә, ай Аллаһ илчесе ди, мин яшь дип әйтә, кан кайный, гормоннар уйный. Аллаһ илчесе миңа ди, зина кылырга рөхсәт ит дип әйтә. Һәм уйлап карагыз,
галәмнәрнең Раббысының иң хәерле, иң сөйкемле мәхлугы, ахыр заман пәйгамбәре, әйме, үз халкында иң мөхтәрәм кеше һәм аның янына килеп, менә шушындый сүзләрне сорау, ул бүгенге көндә күзгә китерерлек түгел. Хәтта теге берәр шундый сорау сорасалар, сразу син үз акылыңдамы, юкмы, синең башың бармы или юкмы дип без әйтәбез мәсәлән, әйме. Әмма ләкин пәйгамбәребез кычкырмады, акырышмады, талашмады, куып җибәрмәде, кулын күтәрмәде. Иң мөһиме, әйме, пәйгамбәребез гомумән нинди дә булса хаталарны кулы белән бер кашан да төзәтмәде. Әйе, аның кулы күтәрелде бары тик сугыш кырында гына, дошманнар белән очрашканда. Калган бөтен очракларда ул хаталарны кулы белән үзгәртмәде. Кешегә сукмады, һәм инде гаиләсе, балалары һәм башкасы берсенә кулын күтәрмәде. Пәйгамбәребез бу егетне ишеткәч, нәрсә дип әйтә? Аңа аңлата. Бу сүзләренең инде хаталы булганлыгын һәм гомумән мондый әйберләрне сорарга ярамаганлыгын ул хикмәт белән аңлата. Һәм нәрсә ди? Син теләр идеңме дип әйтә, синең әниең белән шул эшне эшләсеннәр ди. Тегесе әйтә, юк ди. Һәм менә шулай итеп бер генә кеше дә дөньяда дип әйтә, үз әнисенә мондый әйберләр теләми. Син теләр идеңме, синең кызың шул эшне эшләсен? Юк дип әйтә, әлбәттә, юк ди. Һәм шуңа итеп бөтен кешеләр дә үз кызларына ул әйберен теләмиләр ди. Үзеңнең сеңлеңә, апаңа, якын туганнарга һәм башкасы пәйгамбәребез сорый башлагач, тегесе аңлый. Һәм аннан соң пәйгамбәребез янына килеп нәрсә? Кулын күкрәгенә куя. Күкрәгенә куйганнан соң нәрсә дип әйтә? Эй Аллаһ, эй Раббым дип әйтә, аны туры юлга күндер, һәм аның күкрәген пакла дип әйтә. Чистарт дип әйтә, күкрәген дип әйтә. Йөрәген чистарт дип әйтә. Һәм шулай итеп пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хатаны үзгәртте. Ни өчен? Чөнки бу яшь егет турып киткәннән соң нәрсә дип әйтә? Аллаһ илчесенә килгәндә ди, эшләргә теләгән иң зур эшем зина иде дип әйтә. Ләкин Аллаһ илчесеннән киткәндә минем өчен иң нәфрәтле эш зина булды дип әйтә. Димәк, пәйгамбәребез морадына ирештеме? Кешене үзгәрттеме? Үзгәртте. Нинди ысул белән? Туры килгән дөрес ысул белән. Икенче бер мисал бу булды. Икенче бер мисал, Муаз ибн Джабал исемле бер сахаба. Ул калган сахабалар арасында зур гыйлеме белән аерылып тора иде. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә иде, сезнең арагызда хәлал белән харамны иң күп белүче ул Муаз ибн Джабал дип әйтә. Ягъни хәлал белән харамга бәйләнгән мәсьәләләрне белүче. Һәм Муаз ибн Джабал пәйгамбәребез белән ястү намазын укый торган булган. Һәм укыгач кире кайта торган булган үзенең авылына, үзенең теге Мәдинә читендә булган инде аның кабиләсенә кайта торган булган һәм шунда җәмәгать белән намаз укый торган булган. Ләкин Коръәнне ярату сәбәпле зур сүрәләр укый торган булган һәм бик зак иттереп теге суза торган булган намазны. Һәм шул вакыт, бер вакытны ястү намазында шулай озак сузган ки намазны бер кеше чыдый алмыйча чыккан намаздан, чыккан да киткән. Һәм инде намаз беткәч миңа әйткәннәр, менә фәлән кеше торды ачып китте намазыңнан ди. Торды да ачып китте ди, намазыңны бетермәде ди. Муаз инде тоже кеше булган инде күрәсең инде әйме? Ул мунафик дип әйткән инде. Мунафик дип әйткән. Һәм шуннан соң инде сүз монда китте бит инде хәзер теге былай монса торып чыгып киткән, монса мунафик дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямга барып җиткәч бу эш чакырып алган пәйгамбәребез аларны. Һәм теге кешедән сораган, нигә намаздан киттең дигәч, ул ди шулай озак укый ди, мин эшемне эшләргә итмим дип әйтә, өлгермим дип әйтә. Эшемне эшли алмадым дип әйтә. Һәм зарланган. Һәм шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Муаз ибн Джабалга борылып, нәрсә дип әйткән? Аңа башын сыйпаганмы? Аңа йомшак сүзләр әйткәнме? Юк. Ул нәрсә ди? Афаттанун анта я Муаз дип әйтә. Эй Муаз дип әйтә, син фитнәче булдыңмы әллә дип әйтә. Фитнәче булдыңмы ди? Уйлап карагыз, пәйгамбәребез бу вакытта нинди катырак сүзләрне куллана. Монда уже баштан сыйпап утыру юк. Монда уже нәрсә? Шушы Муаз ибн Джабалга туры килә торган үз юлын сайлап алды пәйгамбәребез һәм аңа, аның хатасын аңлатыр өчен аңа каты сүзләрне кулланып, аңа үз фикерен җиткерде. Ни өчен? Сәбәбе нәрсәдә? Галимнәр әйтәләр, чөнки Муаз дип әйтәләр, ул галим иде. Ул күп белүче иде. Һәм ул пәйгамбәребез нинди генә сүз белән җиткермәсен, кычкырып әйтәме, йомшак итеп әйтәме, пышылдап әйтәме, ул һәрвакыт кабул итә. Һәм үзенең хатасын аңлап, эмоцияләренә юл куймыйча, әйме, пәйгамбәребездән нинди генә эш килмәсен, нинди генә сүз килмәсен, ул кабул итә. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу очракта каты сүз кулланды ди.
Һәм тиргәде дип әйтә ул. Шунда тиргәде бит инде, әйме. Тиргәде ди, һәм теге егетне дип әйтә. Әгәр дә катырак әйткән булса, егет бәлки нәфрәтләнеп, бәлки теге ачуланып китер иде һәм Алла сакласын, зинага батыр иде бәлки. Әйме? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ике кешегә ике төрле метод кулланып, икесен дә үз ягына аударды, икесен дә гөнаһтан саклады, икесен дә хатадан дөреслеккә чыгарды. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләр белән эш иткәндә каршында кем басып торуын карап сөйләшә иде. Пәйгамбәрбез үзенең бер хадисендә әйтә: "Анзилун нас маназилахум". Һәр кешегә үз урынын бирегез дип әйтә. Үз урынын бирегез. Һәм шуңа күрә каршыда әгәр дә кабиләнең башлыгы булса, әгәр дә бер зур дәрәҗәле бер кунак булса, ул аның белән, аның русча әйтмешле, аның уровенендә, аның дәрәҗәсендә итеп сөйләшеп, матурлап сөйләште. Әгәр аның каршында гади кеше басып торган булса, ул аның белән гадичә сөйләште. Һәм хәтта ганимат малын бүлгәндә кемгәдер күбрәк бүлде, кемгәдер әзрәк бирде. Ләкин аның шушы бүлүе ул гаделсезлек түгел, ул хикмәтлелек. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта шушы ганимат малын, теге сугыш кырында калган, теге дошманнан калган теге байлыкларны җыеп, әйме, ул бар кешегә дә файда китерерлек. Бар кешегә дә инде туры китерерлек һәм исламыбыз, динебез, өммәтебезгә файда күбрәк булган рәвешчә инде ганимат малын да төрлечә бүлде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без төрле кешеләр. Без бер төсле түгел. Безнең привычкаларыбыз, гадәтләребез, безнең күңелләребез төрле. Кемдер гап-гади кеше, аңа турыдан-туры маңгайына барып әйтсәң, ул аңлый. Кемдер юк, кемгәдер менә булай килергә кирәк. Аңа әкрен генә аңлатырга кирәк. Турыдан-туры барып әйтсәң, ул инде синең сүзеңне дә кабул итми, сине дә дошман күрә башлаячак. Әйе. Һәм шулай ук кешеләрнең аңлау, фикерләү дәрәҗәләре дә төрле. Кемдер гомер буе гади эштә эшләп, казак сугырга өйрәнгән, әйме, аңа 1 + 1 2 дип әйтсәң, ул аңлый. Кемдер аңа катлаулы итеп аңлатырга кирәк. Аңа бу яктан аңлатырга кирәк. Аңа төрле яктан, икенче яктан аңлатырга кирәк. Аңа теге җиткерергә кирәк. Кемдер әйтә бит, менә бар кешеләр ди, көрәкне дип әйтә, көрәкнең нәрсә икәнлеген аңлатыр өчен күрсәтү җите дип әйтәләр. Әйме? Бар кешеләр шундый, аңа көрәкне күрсәтсәң, менә бу көрәк дип аңлатсаң, ул аңлый ди. Бар кешеләр ди, көрәк дип әйтү җитми ди. Аның бар шушындый тимере, ул шунда кагылган. Аның бар шушындый нәрсәсе, казак кагылган. Менә шулай казыйсың, менә шулай чыгарасың дип, бар шушындый кешеләр дип әйтә. Аңа чәйнәп авызына каптырырга кирәк. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы нәтиҗәнең сәбәбе, әйме, һәрбер кешегә туры кирерлек үз ачкычын табырга кирәк. Һәм бигрәк тә кем инде менә дин өлкәсендә эшли икән, кемдер укытучы икән, мәсәлән, кемдер мулла булсынмы, хәзрәт булсынмы, әйме, бу үтә мөһим булып тора. Үтә мөһим булып тора, чөнки усал булып, кычкырып кына, тиргәп кенә кешене үзеңнеке итергә бик авыр. Кешене теге бер әйтеп кенә, әйдә давай киттек намазга, намаз башкарабыз, намаз исламның икенче баганасы дип әйтеп кенә кеше аңламый кайсы берләре. Аңа аңлатырга кирәк. Аңа беренчедән Аллаһ Тәгаләнең хакыйкый илаһ икәнлеген, без аның мәхлуклары икәнлеген җиткерергә кирәк. Икенчедән Аллаһ Тәгаләнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән шушы шаһадат кәлимәсе ла илаһа илляллаһ, аның мәгънәсен аңлатырга кирәк. Ул безгә гыйбадәт кылырга әмер итте. Һәм башкасы, менә шушындый рәвешле аңа җиткерергә кирәк. Әйе. Без кызганыч, әйме, кайсы бер вакытта үз кызулыгыбыз белән, кызу канлыгыбыз белән, әйме, кешегә бер генә әйтеп, аның үзгәрүен шундук көтеп торабыз. Ул хата, алай түгел. Әбу Суфьян, әйме, Пәйгамбәребезгә каршы булган зур дошман, кашан мөселман булды? Мәккәне ачканда гына ислам динен кабул итте. Мәккә кайсы елда ачылды? Хиҗрат буенча 8нче ел ялгышмасам. 8нче ел. Аныңча 8, әле 13 ел Мәккәдә, әйме, 13 һәм 8, әйме, 21 ел буена Пәйгамбәребезгә каршы дошман булды. Кабул итмәде, аңламады, әйме, теге дәгъватын кабул итмәде. Аннан соң гына
шәһадәт китереп, һәм инде мөселманнардан үлде, һәм сахабалар саныннан, исәбеннән булды. Кемдер турыдан-туры бер әйтү белән мөселман булды? Әбу Бәкр әс-Сиддиқ, Билал, азанчы, муаззин, әйме, һәм башка сахабалар. Һәм шуңа күрә кемгәдер вакыт кирәк, кемгәдер дөрес юл кирәк, һәм менә шушы кешенең дә үҗәтләнеп кабул итмәүе, мин инде хәзер теге дини мәсьәләләр турында әйтәм, әйме, кешенең кемдер шушы үҗәтләнеп кабул итмәүе, хакыйкатьне теге кире кагуы, әйме, безне шулай ук теге кулларыбызның төшүенә, инде теге өметебезне үзүгә китерергә тиеш түгел. Өметебезне үзүгә китерергә тиеш түгел, тырышырга тиешбез, әйме. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең абыйсы, әтисенең абыйсы Әбу Талибне үлгәнчегә хәтлек аңа дәгъват кылды, үлгәнчегә хәтлек аңа хакыйкатьне ирештергә теләде, үлгәнчегә хәтлек аңа ла илаха илляллаһ кәлимәсен әйтергә тырышты. Ләкин muradına ирешә алмады, кызганыч. Ләкин үлгәнчегә хәтлек янында булды. Һәм шуңа күрә ниндидер бер якын кешебез, ниндидер бер туганыбыз, мәсәлән, әйме, әгәр дә ла илаха илляллаһ кәлимәсен аңламый икән, кабул итә алмый икән, яки дини йолаларны, дини ваҗибләрне, фарызларны әлегә үтәргә теләми икән, бу безне аннан читләшүгә китерергә тиеш түгел. Аның белән бергә булып, аңа инде күркәм рәвештә дәгъват кылып, аны барыбер тырышырга тиешбез, инде хак юлга күндерергә. Һәм шуңа күрә бу нәтиҗә әйтә безгә, кешеләргә, аларның йөрәкләренә дөрес юл табу, дөрес ачкыч табу, һәм каршыңда кем торуына карап, синең сөйләвең, синең инде мөгамәләң, синең эш итүең, әйме, синең теге методларың аңа туры килә торган булырга тиешле. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Йортларга ишекләрдән керегез. Һәрбер йортның бар ишеге, керә торган җире, нормальный, киң булган, рәхәтләнеп безне йорт эчендә нитә торган ишекләр бар, әйме, менә шул ишекләрне эзләп табырга тиешбез, Әллә кайдан арттан, 10нчы этаждан, тәрәзәдән кысыла керергә тиеш түгелбез. Һәм шулай ук нәтиҗәләрнең берсе, әйме, шушы аятларны укыгач, галимнәребез нәтиҗә чыгарган эшләрнең берсе, ул да булса бигрәк тә талак мәсьәләләрендә, ир белән хатын гаилә таркалуы мәсьәләләрендә, шуларга кагыла инде ул, әйме, кызу канлылык сәбәпле аяныч нәтиҗәләргә китерә торган поспешный адымнар, әйме, тиз адымнар, нәтиҗәләр, выводлар ясарга тиеш түгелбез. Мисал өчен, әйткәнемчә, менә талак мәсьәләләрендә бик искә алына, талак ниләрендә, әйме, кай вакыт ир белән хатын сүзгә киләләр. Һәм бу тормышыбызның бер чынбарлыгы, гел генә ал һәм ак төсләрдә генә булмый тормыш, әйме, кай вакыт сүзгә киләсең, әйме, кай вакыт теге әйткәләшәсең, һәм башкасы. Менә шушындый вакытларда кайсы бер ирләр, чөнки талак ул ирләр кулында, әйме, һәм хатын-кызларда шулай инде. Әгәр дә шушындый сүзгә килсәләр, кызып китеп, ярар, менә сиңа талак, бар кайтып кит өеңә. Или хатыны, мәсәлән, булды, җитте, торасым килми синең белән, талак бир миңа, дип әйтүләре, алар чынлыкта менә шушы Коръән аятына каршы киләләр. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә талакка килү, шулай тормышыбыз шулай иткән, әйме, талак та бар, аерылышу да бар. Аны бер кайда итеп булмый. Ләкин Аллаһ Тәгалә безне менә шушы юлга китерә торган, менә шушы йортка китерә торган юлын күрсәтте. Талак кылырга телисең икән, син башта беренче адымын үтәргә тиешсең. Икенче адымын үтәргә тиешсең. Өченче, дүртенче, бишенче, аннан соң гына инде алай да булмаса, инде ярар, менә шул вакытта гына аерылышыгыз, дип Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтә. Һәм шуңа күрә менә шушы беренче адым башта вәгазьлә, насихатлә.
Әйме. Икенчесе, инде Коръәндә аятлары бар, аның аерым ятырга, әйме ятакларны аерырга. Өченчесе, дүртенчесе, бишенчесе, инде адамнарның берсе, әгәр дә ир белән хатын уртак сүзгә килә алмыйлар икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ике яктан да, иргә дә, хатынга да якын булган, зур тормыш тәҗрибәсе туплаган бер акыллы кешене чакырып, ике яктан да, ике кеше була бит инде, әйме? Алар килеп уйлашсыннар, сөйләшсеннәр, сезне татулаштырырга, дуслаштырырга тырышсыннар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм инде әгәр дә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дә шушы ике кеше ди, сезне дуслаштырырга, берләштерергә теләсәләр ди, Аллаһ иншаллаһ аларга ярдәм итер ди, һәм сезне кавыштырыр, берләштерер дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм менә шушындый ниләр? Анасы аның бар ниләре, нечкәлекләре, талак биргәндә хатын кыз чиста булырга тиеш, хәйизле, күремле вакытта түгел, ә чисталык вакытында булырга тиеш. Һәм башкасы, һәм башкасы. Һәм галимнәр әйтәләр, менә шушы талакка китерә торган, талакны, гаиләне саклап калу өчен Аллаһ Тәгалә күрсәткән барлык адамнарны үтәп чыкканнан соң да инде бергә яшәргә булмаса, шул вакытта гына аерылышырга мөмкин. Ләкин бу адымнар бөтенесе дип әйтә, ул кимендә кеше тормышыннан 2 айны алырга тиеш дип әйтәләр. То есть, кешенең башында аерылышырга микән, юк микән дигән фикер туганнан соң, кимендә 2 ай үтәргә тиеш ди. Син бөтен ысулларны, бөтен методларны, бөтен юлларны үтәп чыгарга тиештең, гаилә саклап калыр өчен, тырышыр өчен. Аннан соң булмаса инде шунда килергә тиешсең. Аңладыгызмы? Шуңа күрә кайсы бер кешеләр шул кызулыклары сәбәпле, кайсы бер кешеләр шул эмоцияләргә, хисләргә бирелеп, ачуланышып нитеп, менә бу 2 айлык вакытны шушы адымнарны сикереп, шундук, все, давай аралашабыз, һәм башкасы дип уйлап, сабыр итмичә, шушы үзләренең торышларын үзгәртергә теләмичә, шушындый аяныч нәтиҗәгә китерә торган инде сүзләр әйтеп, гаиләләрен таркаталар. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә йортларга ишекләрдән керегез ди. Һәрбер эшкә илтүче дөрес юлын сайлап алып, әйме, бөтен ниләрен үтәгәннән соң гына шушы нәтиҗәгә килегез дип әйтә. Шуңа күрә нинди генә эш булмасын, тормышыбызда кызулык белән һәм инде тиз уйлап нитеп белән, әйме, ул эшне чишеп булмый. Ул эшне чишеп булмый. Шуңа күрә Аллаһ илчесе безгә нәрсә ди? Ачуланган вакытта дип әйтә, нәрсә эшләргә кирәк ди? Басып торсаң утырып тор ди, утырып торсаң ятып тор дип әйтә. Һәм инде тәһарәтләнеп чистарыну да, ул да менә шушы ачуның ниен, кызыллыгын ниен бетерә торган сәбәпләрнең берсе дип әйтелә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә ушбу аят, әйме, безгә инде бик зур нәтиҗәләр бирә, безгә фикерләргә, уйларга бик күп ниләр бирә, һәм шуңа күрә нәрсә генә эшләмик, бу дөньяда ничек кенә инде тормышыбызны кормыйк, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә күрсәткән юл белән барсак, Аллаһ Тәгалә шариғатыбыз, Аллаһ Тәгаләнең шариғаты, динебез ислам куйган кысалардан чыкмасак, иншалла бу дөньяда да һәм ахирәттә дә инде бәхеткә, сәгадәткә ия булырбыз. Һәм шулай ук үз арабыз, кешеләр арасы, әйме, ул хатының булсынмы, ул ирең булсынмы, ул балалар булсынмы, ул дусларың, күршеләрең булсынмы, ул җәмгыятьтәге таныш-белешләр булсынмы, алар белән дә аралар иншалла төзек булачак. Һәм гомумән ахырда сүземдә әйтәм инде, бу Коръәннең бер аяты иде, һәм Коръән менә шушының ише хикмәтләргә ул тулып ята шушы хикмәтләр белән, һәм инде Аллаһ Тәгалә безгә Коръәнне укырга, Коръәннән фикерләргә һәм Коръәнне инде уйлап тормышыбызда кулланырга Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп итсен. Шуның белән тукталабыз. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.